Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесының яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Республиканың судно флоты заманча ике кораб белән тулланды. Аларны кулланышка тапшыру тантанасы Казанның елга портында узды. Тулырак алдагы язмада. Казан елга портында Михаил Девятаев исеме бирелгән Метеор 2020 тизйөрешле һәм А217 бер пассажир судноларын Татарстан Республикасы флоты компаниясенә тапшыру тантанасы узды. Чарада Татарстан Рәисе Рөстәм Миңнеханов, Дәүләт транспорт лизинг компаниясе генераль директоры Евгений Дитрих, башка рәсми затлар катнашты. Рөстәм Миңнеханов яңа корабларны суга төшерүне мөһим вакыйга дип атады. Алар Яшел Үзәндәге Горький исемендәге заводта җыелган. Это современные корабли, это не просто метеоры мы выпускали, они совершенно с новыми характеристиками. И, конечно же, качество жизни определяется транспортной доступностью, качеством транспортного обслуживания. Республика Рәисе күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм республиканың транспорт комплексы үсешенә зур өлеш керткән өчен Горький исемендәге Яшел Үзән заводы коллективына Татарстан Рәисенең рәхмәт хатын тапшырды. Будем стараться делать так, чтобы Безнең төбәк халкы, килгән кунаклар флотта булырга тиешле үзгәрешләрне тойсын өчен үзебезнең идеяләрне тормышка ашырырга тырышачакбыз. Чарада Михаил Девятаевның улы Александр Девятаев та катнашты. Нәкъ менә Советлар Союзы герое Михаил Девятаев хөрмәтенә тизйөрешле пассажир судносы аның исемен йөртәчәк. Фарис Мөхәммәтов, Руслан Мөбәрәкшин, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Халыкара балаларны яклау көне уңаеннан башкалабызда күп кенә чаралар узды. Республика Рәисе Рөстәм Миңнеханов барысы да балалар өчен дип исемләнгән инклюзив үзәктә булды. Бирегә сәламәтлекләре чикле булган балалар һәм аларның әти-әниләре килә ала. Проектның максаты үзенчәлекле балаларның әниләрен берләштерү. Шулай ук Республика Рәисе Дәрвишләр бистәсендә оештырылган ишегалды бәйрәмендә һәм Ракета стадионында булды. Биредә яшь футболчыларның Күнту Бөтенроссия ярышларының финал этабы старт алды. Рөстәм Миңнеханов спортчыларга уңышлар теләде. Туган авылы милли комплексы территориясендә дә балалар өчен балачак бәйрәме узды. Биредә төрле мастер-класслар, күргәзмә, спорт ярышлары, балалар катнашында концерт программасы тәкъдим ителде. Халыкара балаларны яклау көнендә Созвездие Йолдызлык фестивале лауреатларына махсус дәүләт стипендияләре тапшыру чарасы узды. Бу залда гадәттә республикабыз өчен мөһим карарлар кабул ителә. Созвездие Йолдызлык фестивалендә җиңүчеләргә Татарстан Рәисенең махсус стипендияләрен тапшыру тантанасы да биредә узды. Фестиваль балалары иҗатлары һәм актив гражданлык карашлары белән республика үсешенә өлеш кертүләрен күздә тотсак, бу очраклы түгел. Ребенок, который сегодня получает государственную стипендию, он вырастет и Бүген стипендия алган балалар киләчәктә аны меңе белән кайтарачак. Татарстанның премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлыева катнашучыларга республикабыз рәисенең камиллеккә омтылуыгыз өчен зур рәхмәтемне белдерәм дигән сүзләрен җиткерде. Вы дарите особые эмоции. Бу стипендия ел саен бирелү ул бик зур стимул балалар өчен. Алар тагын да ашкынып, тагын да ничек әйтим, җаваплылык сизеп, бик тырышалар инде, укучылар да бигрәк. Зур тәҗрибә бирә, сәхнәдә үзеңне ничек тотарга өйрәтә һәм аралашырга. Стипендияләр Татарстанның 23 иҗади коллектив, 17 башкаручыга тапшырылды. Йолдызлык мәктәбен узучы миллионнан артык катнашучылар арасында быелгы фестивальнең гран-приена лаек булучы Биектау кызы Әдилә Зиннәтуллина да бар. 130 мең дәүләт стипендиясен югары белем алуга тотырга уйлап тора ул. Фестиваль минем өчен гаилә. Мин фестивальдә дусларны таптым, мин фестивальдә үземне шәхес буларак үстердем һәм нәкъ фестивальдә мин сәхнә үз урыным икәнлеген аңладым. Шушы көннәрдә Кырымда Созвездие Йолдызлык фестиваленең җәйге сменалары башланырга тора. Балалар анда махсус хәрби операциядә катнашучыларга куелачак концерт программалары өстендә эшли башлаганнар инде. Эльза Әхмәтҗанова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә легендар җырчыбыз Илһам Шакиров исемендәге республика премиясен тапшыру тантанасы узды. Быел премиягә 4 кеше лаек дип табылды. Тулырак алдагы язмада. Илһам Шакиров исемендәге премия җыр башкаручыларга милли җыр сәнгате өлкәсендә югары иҗтимагый танылу алган иң күренекле казанышлары, башкару осталыгы һәм татар мәдәниятының халыкчан традицияләрен саклап калу өчен бирелә. Премия Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары белән 2021 елның 15 февраленнән башлап 2 елга бер мәртәбә тапшырыла. Быел премиягә 4 кеше лаек булды. Флера Сөләйманова, Фердинат Сәлахов, Фәүдәт Гыйләҗев һәм Әсхәт Хисмәтов. Минем махсус музыкаль белемем юк. Мин ни генә тыңлап җырлыйм да отып калам менә шуннан. Китмә дигән җыры Илһам абыйның, менә шуларны бөтенесе. Сандугач. Мәркәзебез Казанда аның исемендәге урам да булды. Казан Экспода аның исемендә булган зур концертлар залы да әйләнде. Әлеге премия күп үзенчәлекләргә ия. Мәсәлән, жюри әгъзалары исемлеге беркемгә дә мәгълүм түгел. Бары тик ничә кеше булуы, нинди өлкәдә эшләүләре генә билгеле. Жюрида 15-16 кеше. Исемнәре аларның әйтелмәячәк. Менә җиңүчеләрнең исемнәрен сез инде бүген беләсез. Алар күпләр арасыннан берләр генә. Әлеге кичәнең режиссеры Илдар Хәйруллин, ә сценаристы Илсөяр Ихсанова. Шагыйрә Илһам ага Шакиров иҗатының һәрбер нечкәлеген белгән шәхес. Быелгы сценарийда, минемчә, мин күбрәк анда шигырьләр белән үреп барырга тырыштым. Аннан соң җыр җырлар турындагы тарихларны кертәсем килде. Шунысы да куандыра, Илһам ага Шакировның иҗатын олы буын белән беррәттән яшь буын да хөрмәт итә, ярата. Яшь баянчы Камил Бах шундыйларның берсе. Кеше китә, җыры кала диләр. Чыннан да легендар татар җырчысы Илһам Шакиров татар дөньясында зур эз калдырган бөек шәхес. Динә Нәҗметдинова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда һәр авылның үз матур гореф-гадәтләре яшәп килә. Ел саен Буа районының Исәк авылы җирлегендә Сабан туе бәйрәме белән бергә төбәкара Уйнагыз гармуннар бәйгесе дә үткәрелә. Бәйрәм иртәгә 3 июнь көнне иртәнге сәгать 10-да гармунчылар чыгышы белән башлана. Бәйрәмнең төп оештыручысы авыл җирлеге һәм Буа якташлык җәмгыяте. Бәйрәмгә килүчеләрне гармунчылар чыгышы, мәйданда милли уеннар, спорт ярышлары көтә. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Эфирыбызны вәгазь чыгарылышы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат trt-tv.ru сайтында. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Файдасызга, максатсыз вакытны әрәм үткәрү, малны кирәксезгә тоту, урынсызга бетерү, әрәм-шәрәм итү болар барысы да исраф дип атала. Нәкъ шул хактагы вәгазьне Киров өлкәсеннән килгән Исламны кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсендә укучы Нәфис Хадиев сөйли. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. Күрмәдегезме? Күкләрдә һәм җирләрдә булганнарны сезнең өчен буйсындырдык, диде. Без, адәм балалары, табигатьне ничек һәм күпме куллансак та бетми торган сыман кабул итәбез. Әмма безнең бу мөнәсәбәтебез бер дә дөрес түгел. Чөнки әгәр без уйлансак, табигатьнең адәм тарафыннан зур золым алганын күрербез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте, һәрбер исраф ул харам, диде. Урманнар планетабызның үпкәләре дигән бик зур мәгънәле сүзләр безгә тәэсир итми. Без начар, пычрак һаваны да сулап яшәргә риза. Күп кенә авыруларның чыгуы, кешеләрнең һәлак булуы, хәтта судагы балыкларның да һәлак булуы безнең кешенең табигатькә салган начарлыкның кайтавазы ул. Бәлки без бу тормышта яшәгәндә аның турында соралмаячакбыз. Әмма кыямәт көненә кайткач, һәрбер кылган гамәлебез өчен җавап бирәсебез булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте, иртәгә кыямәт көне җитәсең белсәң дә, агач утыртып калырга ашык. Шулай итеп, изге гамәл кылып калырга ашык, диде. Әйе, без һәрберебездә агач утыртырга мөмкин түгелбез. Әмма дә ләкин без уйлаганча кечкенә генә булып тоелган яхшы гамәл дә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә каршында зурайганын беләбез. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтте, Иннәл мубәззиринә кәну ихванәш-шәятыйн. Исраф кылучылар, ягъни булган әйберне юкка чыгаручылар шайтаннарның кардәшләре, диде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, һәрвакыт, хәтта тәһарәт алганда булсын, ризык ашаганда булсын, без үзебезне әзрәк кысырга тиешбез. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аш казанын өчкә бүлде. Аның беренчесе аш ризык, ягъни безнең ризыгыбыз. Икенчесе су эчү, ә өченчесе һава булсын диде. Кызганычка каршы, бу хәдис белән бүгенге көндә әзебез куллана. Мисал итеп, үзебезне китерергә була. Без шушындый якты, нурлы, җылы мәдрәсәләрдә укыйбыз. Безгә яхшы укытучылар дәресләр бирә. Яхшы итеп ашаталар, эчертәләр, хәтта ял чаралары да уздыралар. Әмма без үзебезнең яшьлегебез аркасында боларның кыйммәтен белмибез. Без үзебезнең яшьлегебез аркасында ватабыз, җимерәбез, укуның да кадерен белмибез. Безнең бабаларыбыз укыр өчен каядыр еракка көннәр-төннәр барганнар. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безнең исраф кылган гамәлләребезне гафу кылса иде, безгә хәерле, бәрәкәтле маллар бирсә иде, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүләребезне насыйп итсә иде. Ислам дине бөтен эштә урталыкны, чама белүне хуплый. Пәйгамбәребез бер хәдисендә эшләреңнең иң хәерлесе урта юл ди. Шул урталыкны таба белеп яшик дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Әссәламегаләйкем вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.